тынычлык бәхет. Әгәр Ходай артыннан барсаң, аның артыннан ул сине күптәннән чакыра, коткарып бәхет бирәсе килә. Эй син кил, бозык гөнаһлы дөньяны ташла, ул явызлык тулы, юк мәхәббәт һәм анда тулы ыгы-зыгы. Эй син Мәсихкә килергә ашык, бәхет һәм тынычлык табарга аның янында, аның янында. Ишетәсеңме ул сине чакыра, син ашык, күз яшьләрен ишеп ага, гөнаһлар өчен. Тик нигә син ашыкмыйсың, дустым, Алла балалары арасында? Булырга син ашык, булырга син ашык. Ул сине явызлардан саклар һәм хәсрәттән, шатлык һәм кайгыны уртаклашыр ата кебек. Кайгыда сине ныгытып торыр, әгәр аңардан син сорасаң.